Эфирда Соба дулкыннары телевидениесі. Хәерле кич, исәнмесез. Сезне алдағы бір сағат дәвамында безнең белән бергә калырга чакырабыз. Атна информацион программасының чираттагы чыгарылышында агымдагы атна барышында булып үткән яңалыклар белән таныштырырбыз. Татарстанда Россия Федерациясы Соклану министрлыгы белән контракт төзегәндә хәрбиләргә бер тапкыр бирелә торган акча 2 миллион 800 мең сумга кадәр арта. Әлеге сумма төбәк, федераль һәм муниципаль түләүләрне бергә кушкач килеп чыга. Татарстаннан 2 миллион 100 мең сум, Россия Федерациясы Соклану министрлыгыннан 400 мең сум, Татарстан Республикасы муниципалитетлары һәм предприятиеләреннән 300 мең сумга кадәр. Яңа түләү 2025 елның 1 апреленә кадәр гамәлдә була. Хәрбиләрнең махсус операция зонасында аена 210 мең сумга акча алуында искәртергә кирәк. Бер тапкыр бирелә торган акча Татарстан территориясында контракт төзүчеләргә түләнә. Башка төбәкләрдә яшәүчеләргә һәм чит ил гражданнарына контракт төзегән вакытта яшәү һәм юл өчен түлиләр. Моңа нибары бер көн вакыт китә, чөнки Казанда узган елдан бирле Батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәге эшли. Адресы Казан, аэропорт урамы, 1-йорт, 40-нчы бүлмә. Телефонны 841-221-44-52. Моннан тыш 8-800-222-59-00 номеры буенча мөрәҗәгать итәргә була. Алга таба дәвам итәбез. Илгә килгәнне ил белән күтәрә халкыбыз. Менә шул бердәмлек, изгелек хисләре хәзер аеруча да кирәк. Җир йөзендә изге күңелле, ярдәмчел кешеләр бик күп. Шул изгелек кешеләрне бер йодрыкка җыярга, бердәм итәргә сәләтле дә. Ике басу Арташ авылына баргач, без моның шулай икәненә тагын бер мәртәбә инандык. Бу атнада ике басу Арташ авылында яшәүче хатын-кызлар махсус хәрби операция зонасындагы егетләргә җибәрү өчен пилмән ясадылар. Бу эшне алар авылдашлары Гөлшара апа өенә җыелып башкарды. Гомумән, әлеге авылда бу изге эш гуманитар ярдәм әзерләүнең башында Гөлшара апа Фәттахова тора. Гөлшара апа үзе дә солдат әнисе. Улы Айдар хәрби юлны сайлагач та каршы төшми ул. Улы төрле төбәкләрдә хәрби кеше һәм медик буларак тынычлыкны саклый. Бүгенге көндә махсус хәрби операция зонасында аннан хәбәр килүне якыннары зарыгып көтәләр. Язмыш сынауларын җиңгән, гомер буе колхозда эшләгән Гөлшара апа бер вакытта да күңел матурлыгын, сабырлыгын җуймаган. Авылдашлары белән гуманитар ярдәм җыю эшенә бик бердәм булып керешкәннәр. Без менә узган ел 24-нең 9 декабрендә җыелып эшли башлаган идек. Иң беренче башладык эшебезне мәчеттә салфетка ясадык. Салфетка госпитальләргә идеме, шуннан аннан бик кыен булгач мәчет битен юлыймы. Уйлаштык та шушы миңа җыела башладык. Башта иң беренче без кәбестә киптердек. Кәбестән үзебез турадык. Нәшә кызларны җыелабыз, берәүләр турый, берәүләр мантый савытында пешереп алабыз, сыгабыз имеш әйттереп, сушылкаларын җәеп куеп, идәнгә шайтып, башта без кәбестә киптердек. Кәбестә киптергәннән соң тотындык чигендергә. Чигендерне теге чилеп пешереп алабыз, ото пешсәң итеп булмый. Ул булмый яныймы. Аннан соң чигендергә ябыштык. Чигендердән соң киреп киттек кишергә. Безнең дә рәхмәт яугара теге Шәмәрдәннән Зөлфия апа өйрәтеп торды. Ул бик оста бит инде, менә шулай итеп киреп киттек тәгән. Хәзер инде безнең штаб белеп алды дәгән, Шарапа унда бирәбез, балда бирәбез сезгә дип әйтә, без киттек Тукмашка киреп киттек. Менә Тукмашны 183 дип санадым микән мин. Шулай кискәнбез инде. Кисәбез дә шулай кибә инде ул име теге безнең яны лабашын теге киптереп эшлибез, тиз кибә торганда. Газ өстендә инде. Ансы мин үзем башкарам инде, кызлар кисеп тора безнең. Теге машина бар бит, кисә торган хәзер име, Тукмаш кисә торган. Аннан соң безгә килде инде заказ, булмас микән баллы төште бит, шәк инде. Аннары без эшләдек шәк. Шәкне дәгән хәтерләмим инде, ничә кило булды микән, хәтерләм, бик күп җиргә китте инде, Аллага шөкер. Бара, урнаша, чәчәгеме, солдатлардан хәбәрләр килә, шунда сөенәбез име. Күңел шу хәтле җылына инде, йөрәк шу хәтле сөенә инде име, баргач күңелле бит инде. Менә аннан соң хәзер булды заказ шушы пилмәннәргә. Менә бер көн бер ясадык 16 килограмм артык пилмән. Ана Африка дип ясадык солдатларга. Бу итне биде безгә штаб корбан итләреннән ясаган багана фарш. Безгә шуны кайтардылар. Менә башта үзебезнекен эшләгән идек, үзебезнең кызлар җыйып килеп инде. Менә бүген тагын кызлар мал гышыры булыр дип инде, күп кеше мал суйды бит инде, бездә бик күп кеше мал асрый, сыерлар бик күп. Зур көтүләр җыри, 3-4 көтү бездә име. Менә шайтыр кызака яңадан үзләре җыелып
карышап килеп, менә пилмән ясыйбыз. Аның ниен пилмәннең күкәй менә шутлап чыгарган иек. Бер күкәйдән күп мени чыга дип мин үзем менә бер күкәйгә бер аш кашыгы җылы су салам инде. И бер аш кашыгы май салып эшлим. Менә шуннан бер күкәйдән 50 күкәй чыга икән, 50 пилмән чыга икән. Шуны шутлаган иек 2000-нан артык пилмән ясаганбыз. Күңел җылысы белән, йөрәк җылысы белән эшлибез инде. Яратып эшлим. Балам шунда булганга да име, балам өчен түгел. Кемгә генә барса да Гөлшат имәс, кайсы солдатка гына барса да, ул госпитальгә барып керәме, авыру яралы солдатка, ул передовойларга барып керәме ул име, менә шу сөйнеп эшлибез инде. Аллага шөкер, барып җитә, ирешә. Аллага шөкер, хәбәрләре килә, штабка язып торалар, штаб нигә куеп тора име телефоннарга индеме, информация бар дип әйтәсем килә инде. Шуңа күрә кызлар да шуны яратып эшли инде. Мин инде хәбәр бирәм дә, кызлар килә алабызмы, җыелабызмы дип, киләбез Гөлшарапа, киләбез дип. Шу кич белән килеп инде, эшләр беткән була кич белән име. Шулай итеп эшлибез инде, Аллага шөкер. Ике басу Арташ авылында яшәүче хатын-кызлар Гөлшарапа өенә бикләп, күңел йөрәк кушуы буенча җыелалар. Изге эштә әз генә ярдәмнәре тисә дә сөенәләр. Беребез дә бу эштән ишектә калырга теләмибез. Вакыты булган һәр кеше бу эштә катнаша ди алар. Пилмән ясау эше дә Ниярада башланды да, күз ачып йомганчы төгәлләнде дә. Бер ясаганда 15 килограммнан артыграк пилмән ясалып катырыла. Аннары йөзәрләп пакетларга тутырыла. Аллаһа шөкер, эшебез бара, кызлар бик теләп катнашалар. Итләр ап киләбез, аннары менә йомыркалар ап киләбез үз өйдән. Шулар белән камыр басып, җәеп, пилмән ясыйбыз да. Катыру өчен әле моңарчы көннәр җылы торды. Холодильникларга кызларга узаттык инде, һәрберсе ап кайтып, шунда катырганнан соң яңадан тутырдык. Менә көннәр суытса, Алла бирсә, инде безнең пилмәннәребез тышта да катыр дип өметләнеп торабыз. Солдатларыбызга бәрәкәтле ризыклар булып, җиңүне якынайтса иде инде. Шуңа дип тырышабыз инде. Хатын-кызлар менә без мөслимә кардәшләрем, без шундый дус тату инде, бердәм инде без менә. Шулай итеп, шушындый авыр вакытларда кызлар берләшик, әйдәгез менә солдатларыбызга шулай итеп әйберләр җибәрик. Оештырыйк дип без шулай киңәшләштек, сөйләштек тә. Менә Гөлшарапа да шулай оешып бетенебез, бердәм булып, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен булсын дип җыелышып, күмәкләшеп менә шулай эшне оештырып җибәрдек. Бик әйбәт бездә ике басу Арташ халкы бик әйбәт. Бик бердәм без, бөтенебез бер сүздә. Безнең шул кылган гамәлләребез, эшләгән эшләребез яраббым Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен булсын. Менә Гөлшарапа кызлар миндә эшлик, бик әйбәт. Гөлшарапа да бик рәхәт, җылы, якты, ие олы бит инде аның. Менә шуның хәтле безгә рәхәт инде монда. Безнең киләсе килеп тора. Bütün эшләребезне эшләгәч, тәмле итеп шәйләр эчәбез, бөтенебез дугалар кылабыз, бөтенесенә дә хәер дугадабыз. Район волонтерлары гуманитар ярдәм җыю эшендә бик бердәмнәр. Бер-берсе белән элемтәдә торып, киңәшләшеп эшлиләр. Ике басу Арташ авылында яшәүчеләрнең эшне ничек оештырулары белән танышып, алга таба да бергә эшләү турында фикерләшү өчен районда алып барыла торган Солдатка аш проектының җитәкчесе Гөлнара Фәтхрахманова да килгән иде. Ул гуманитар ярдәм әзерләүдә катнашучы волонтерларыбызның эшчәнлегенә югары бәя бирде. Гөлшарапа куратор солдат әнисе, аның иендә, монда безнең штаб урнашкан, район буенча безнең 12-гә 15-кә якын менә шундый оешмалар бар, штаблары име. Иң көчлеләре инде алар 8ләп менә, алар көн сайын хезмәт куючылар. 8гә якын шундый көчле штаблар бар. Ну, ике басу Арташ алар инде беренче урыннарда, һәм алар инде үз үрнәкләре белән бүтәннәренә дә бер үрнәк булып торалар. Искемишән авылы, анда инде сетка үрелә, анда безнең куратор солдат әнисе инде. Аннары сатышлар, алар безнең ашка ризыкны киптерәләр. Югары Шуцу авылы, алар җыннан Наскига кадәр бөтен процессны алып баралар инде. Анда 200-дән артык Наски бәйләнде, хәзер Юлбат авылында шул эшкә кушылды. Тенеке авылында шәмнәр ясыла. Менә ул үзеннән үзе шулай җайланып килә. Менә мәсәлән Шимарданда анда Сабада шикелле бер зур штаб киптерү буенча бар инде, анда бик көчле итеп киптереп продукцияны алып киләләр. Мишабашта безнең киптерү цехы инде. Анда бәрәңге өстендә инде күбрәк эшлиләр. Һәм һәр авылда шулай оешкан инде. Менә кайбер авыллар алар үз урыннарын әле кайсы якка күбрәк басым ясарга аңламыйча, алар бөтен якны эшләп карыйлар. Менә Татикшерма авылы
менә алардан бик зур ярдәм килә. Алар менә оешмалар белән дә, балалар бакчасы, мәктәпләр белән. Менә безнең инде хәзер бер генә проблема, безгә эшне җитештерергә кирәк. Аллаһка шөкер, район бик көчле эшли. Волонтерлар бик күп, оешмалардан, газдан, фонд социального страхования аерым халык килә, кеше килә, безгә менә материал белән, продукция белән генә топлап хезмәтне туктатмаска кирәк. Икебасы Орташ авылында яшәүче Гөлшара Пәфәттәхованың жылы яқты ие бүген авылның игелек үзәге булып тора. Хатын-кызлар тарафыннан солдатларга һәр ризык күңел җылысын кушып әзерләнә, изге дугалар кылына, күмәкләп салаватлар әйтелә. Изге эштә катнашучыларның волонтер кенәгәләре дә бар. Монда башкарган эшләренең исәп-хисабы язып барыла. Бу эштә катнашырга аларны беркем дә мәҗбүриләми, барсы да күңел, йөрәк кушуы буенча җиңү хакына эшләнә. Кунса гөлләр тибрәләм икән, күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәләм икән. Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәгем, асыл кышым сандугачым җырлап җибәрәм икән. Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәгем, асыл кышым сандугачым җырлап җибәрәм икән. Кичә Юлбат хуҗалыгында 2025 елның язгы кыр эшләренә әзерлек максатыннан семинар киңәшмә булып узды. Анда катнашучылар минераль ашламалар, семенәгә орлык юнәлтү хакында сөйләштеләр. Күп еллык үләннәрнең торышы һәм ындыр табагындагы эшләрнең барышын карадылар. Узган атнада сәләтле балалар өчен Оникс мәгариф үзәгендә яшьлек яшьләр үзәге тарафыннан Татарстан Республикасына багышланган Brain Ring интеллектуаль уены үткәрелде. Биредә сәләтле балалар, Саба урта мәктәпләренең һәм гимназияның яшь мөгаллимнәре катнашты. Brain Ring уенында Саба районы мәктәпләрендә белем бирүче яшь укытучылар мантыйкый фикер йөртүгә юнәлдерелгән сорауларга җавап бирделәр. Башка өлкәдә үткәргәнебез бар иде. Менә мәгариф өлкәсендә эшләүче яшьләр белән үткәрелгән юк иде. Бүген инде без әйтеп үткәнчә Саба эшендә эшләүче мәктәпләр белән оештырабыз, ә киләчәктә инде авыллардагы мәктәпләр белән дә шушындый уеннар оештырылачак. Уеннарны Оникс мәгариф үзәге директоры Ләйлә Мөбәрәкшина башлап җибәрде. Ул һәрбер командага уңышлар теләде. Катнашучы укытучылар үзләренә файдалы мәгълүматлар тупларлар дигән өметтә калды. Саба урта мәктәбеннән фантазиоры, гимназиядан рабочие мозги, Оникс мәгариф үзәгеннән ух и ах, монохрон һәм просто Оникс командалары Татарстан Республикасы тарихына, географиясына, мәдәниятенә кагылган берничә өлештән торган сорауларга шикләнгән вакыт аралыгында җавап бирергә тиеш булдылар. Фантазиоры командасы беренче турдан ук үзенең көчле команда икәнлеген испатлап барды һәм баллары буенча өстен чыкты. Алар беренче урынны яулады. Икенче урынга просто Оникс лаек булса, өченче урында рабочие мозги командасы. Аларга Саба районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе исеменнән дипломнар һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. 25 гыйнвар илебездә студентлар көне буларак билгеләп үтелә. Районыбыз мәктәпләрен тәмамлаучылар төрле уку йортларында белем алалар. Югары уку йортлары студентлары исә кышкы каникулда. Студент елларын сагынмаганнар сирәктер. Яшьлекнең иң гүзәл һәм самими чагына туры килүе белән дә кадерләләр. Курсташлар белән бер аудиториядә утырып, имтиханнар тапшырып, дуслашып, тәмам бер-береңә өйрәнеп бетәсең, бер гаиләгә әйләнәсең. Күңелле очрашулар, төрле чаралар белән дә истәлекле ул студент еллары. Белемгә омтылыш, бердәмлек, аларда гомер буена җитәрлек оптимизм хисе дә тәрбияли. Районыбызның Явлаштау авылында туып үскән Ләйсән Габдрахманова Россия Ислам институтында лингвистика һәм тәрҗемә эше буенча белем ала. Кичкенәдән үк телләр өйрәнәчәкмен дигән хыялы булмаса да, өлкәнрәк сыйныфларда телләр өйрәнү белән кызыксынып, мавыгып китә. Бердәм дәүләт имтиханнарында шул юнәлештә сайлый. Сынауларны уңышлы бирү аңа Россия Ислам институты студенты булырга ярдәм итә. Өстәвенә Казан шәһәрендә бик ярата. Тулай торакка урнаша. Кызлар белән аерылгысыз дусларга әйләнгәннәрен сизми дә калалар. Группадагы 3 кыз белән бер бүлмәгә общежитиедә эләктек. Бик тиз булды безнең ичектә дуслашу. Булай группадашларымда белем тиз якынайдык без. Бик якты, шундый якын кешеләр булдык. Ләйсән лекцияларны калдырмыйча, яхшы билгеләргә укуны максат итеп куя. Инглиз һәм гарәп телләре буенча яхшы белгеч булыйм дисәң, бик зур ихтыяр кешедә кирәк. Ятлап хәтердә калдыру процессы да күп вакыт һәм тырышлык таләп итә. Өй эшләрендә вакытында җиренә җиткереп эшләү өчен Ләйсән бар тырышлыгын куя. Мин библиотекага калам, китапханәгә, иш эшләргә.
Чөнки ничек шулай туры килде, минем общежитиедә интернет начаррак. Шуңа күрә мин дәрестән калганнан соң китапханәдә дәресләрне хәзерлим. Һәм анда еш эшләргә менә уңайлы инде, уңайлыклар тудырылган. Менә компьютер, шундый нәрсәләр бар. Һөнәргә уку йортында нигез салына. Хәзер белем алу өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Һөнәрне ничек үзләштерүе аның үзеннән тора. Ләйсән группабыздагы һәр студент тырыш, бер-беребез белән ярышып укыйбыз ди. Фәнни конференцияларда, олимпиадаларда катнашуда студент өчен бик кирәкле гамәлләр. Беренче тапкыр мин беренче курста катнаштым. Май аенда гарәп теле буенча бугай мин Алжир иле турында сөйләдем. Конференцияда һәм инде быел гарәп теле буенча олимпиада катнаштык. Бик каты үземне тәрҗемә итеп күрәсем килә. Шундый эше миңа ул һөнәр тәрҗемә итәргә бер телдән икенче телгә. Ләйсән әлеге вакытта кышкы каникулда. Явлаштау авылында гомер итүче гаиләсендә ул бик кадерле көтеп алган кунак. Авылның студент яшьләрдә бик бердәм дус булып яшиләр. Авыл җирлегендә үтүче һәр эштә, һәр бәйрәмдә бердәм катнашалар. Яшьлек еллары бик тиз үтә, ә студент еллары аеруча да тиз. Россия Ислам институтының 2нче курс студенты Ләйсән Габдрахманова матур хыяллар белән тәрҗемәче булырга дигән зур максатлар куеп яши һәм укый. Явлаштау авылында туып үскән Азалия Әхмәтова исә Казан театр училищесында белем ала. 9нчы сыйныфтан соң студент булу бәхетенә ирешә ул. Хәзерге вакытта 3нче курста белем ала. Шушы уку йортына беренче адымнарым актерлык осталыгы буенча сынау имтиханнары аша булды. Имтиханнарны әйбәт кенә тапшырып, мин Казан театр училищесына кабул ителдем. Уку башында авыр булса да, вакыт узу белән мин театр өлкәсенә кирип киттем. Безгә беренче курстан ук курсташларыбыз белән бик зур бәхет тәтеде. Чөнки без Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театр артистлары белән берлектә спектакльләр чыгардык. Биредә без театрның никадәр кыйммәтле икәнен аңладык. Шушында иҗат иткән образлардан мин үземнең төрле сәләтләремне ачтым. Дөресен генә әйткәндә, шушы һөнәргә укырга бик күп сабырлык һәм түземлек кирәк. Чөнки мораль һәм физик яктан бик күп көч таләп ителә. Һәм барлык гомеремне театрга багышлыйм дигән фикергә килдем. Шуңа да карамастан мин үземнең язмышыма бик зур рәхмәтле. Театр шул кадәр мавыктыргыч дөнья. Студентлар иртәдән кичкә кадәр укыйлар, сәхнә серләренә төшенәләр. Буш вакытлары калмый да диярлек. Казан шәһәрендәге театрларда куелучы спектакльләрдә катнашу исә барлык ару-талуларны оныттыра. Актер-педагог дипломы алгач, ул үзен театр сәнгатенә багышларга хыяллана. Сәхнәгә бер аяк баскач, аннан аерыласы да килми. Геройларымның язмышы белән дә яшәп алам ди студент кыз Азалия. Төрле конкурс бәйгеләрдә катнашу да вакыт, көч таләп итә. Ләкин алар барысы да аның өчен үсеш баскычлары булып тора. Сабар районында үтә торган ел студенты бәйгесендә дә быел үзен сынап карарга исәпли Азалия. Максатчан, тырыш студентларга без уңышлар һәм сәламәтлек телибез. Сабадагы Алтын туп спорт сарайының ишекләре һәрчак ачык. Бирегә спорт сөючеләр бик яратып йөриләр. Футбол буенча турнирлар да әледән-әле булып тора. Алдагы репортаж. Шушы көннәрдә футбол буенча тагын бер истәлекле турнир булып узды. Ул Соба егете Илмир Вали Мөхәммәтовның якты истәлегенә багышланды. Үлгәннәрнең каберен, исәннәрнең кадерен бил дигәннәр борынгылар. Ә без бу мәгънәле сүзләрне һәрвакыт истә тотып эш итәбез. Илмирның сеңлесе Ландыш Тимиргалиева гаиләсе белән менә 2нче ел рәттән инде футбол турниры үткәрә. Быелгысына футбол сөючеләр бигрәк тә күпләп килгәннәр. Уеннарның ачылу тантанасында Соба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, Илмирның туганнары, дуслары, уенчылар катнашты. Илмир минем иң якын дус инде, бергәлектән футбол уйнап үстек инде. Стадионда кайтып кергән булмады. Шул Илмир турында гел яхшы гына сүзләр әйтәсем килә инде. Илмир белән бергә үстек инде без, бергә уйнадык. Шын дус инде ул минем. Честный малай, бугар. Илмирның урыны очмакта булсын. Ландыш ханым исә барлык килгән спортчыларга рәхмәт әйтеп, һәр катнашучыга бүләкләр бар. Спонсорларыбызга зур рәхмәт. Алар безне бер кайчанда ярдәмнәреннән ташламыйлар диде. Спорт сарае шау-гөр килеп тора. Бирегә Соба районы командалары янына Теләче районыннан һәм Ныкрат аланыннан да килеп кушылганнар. Иң элек ярышларны Мишта командасы белән Собагаз командасы ачып җибәрде. Собалылар кунакларны 5-4 исәбе
белән җиңде. Аннары мәйданга Теләче һәм МЧС командалары чыкты. Шул рәвешле Мишта, МЧС, администрация, Теләче, Собагаз командалары күнүзен футбол уйнап, үз командаларына очколар җыеп, бер-берсе белән аралашып, спорт белән шөгыльләнеп, көнне күңелле һәм файдалы үткәрделәр. Кич кырын инде нәтиҗәләр ясар вакытта җитте. Мондый турнирларда дуслык җиңә дисәк тә, капкага кергән туплар хисабына җыелган очколар командаларны җиңүче итә. Беренче урында Теләче командасы, икенче урында Мишта, өченче урында Собаның командалары. Турнир ничек башланган булса, аның ахыры да шулай күңелле һәм матур булды. Ярышларда катнашкан һәр спортчыга бүләкләр тапшырылды. Атна информацион тапшыруында бүген сезгә җиткерәсе хәбәрләребез менә шулар иде. Алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы. Безнең белән калыгыз.